Исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Минем исемем Газетдинова Лейла Алмаз кызы. Мин Советлар Союзы герое Гани Сафирун исемендәге Татарстан кадеттар корпусында татар теле һәм әдәбият укытучысы булып эшлим. Бүген минем сезнең белән үземнең эш тәҗрибәсендәге кайбер алымнар белән уртаклашып китәсем килә. Татар теленә кызыксыну уяту өчен укучыларга төрле иҗади эшләр башкарырга кушам. Шулар арасында укучылар бик теләп башкарганы татарча-русча сүзлек төзү. Максатлары булып түбәндәгеләр тора. Укучыларны лексикография фәне белән таныштыру, укучыларның эзләнү, иҗади фикерләү сәләтен үстерү, укучыларның сүзлек составын байыту тора. 5-8 сыйныфлар бу төр эштә бик теләп катнашалар. Башкарган эшләр арасында ярыш та үткәрәбез. Сезгә 2016-2017 уку елында беренче урын алган 5 А сыйныф укучысы Исрафилов Радионың сүзлеген тәкъдим итәм. Сүзлек кечкенә форматта, матур итеп, бизәлеп ясалган, барлыгы 64 биттән тора. Башка сүзлекләрдән үзгә буларак, укучы сүзлекне төрле бүлекләргә бүлгән, исемнәр дә биргән. Мәсәлән, мәктәп, уку-язу әсбаплары, татар теле кабинеты, физкультура һәм спорт, кыргый хайваннар, йорт хайваннары, кошлар, савыт-саба, ашамлыклар, милли киемнәр, яшелчәләр, урман, авылда, шәһәрдә һәм башкалар. Шул темаларга кагылышлы актив исемнәр, сыйфатлар, фигыльләр туплаган. Ел фасылларына багышланган бүлекләрдә, мисалга, җөмләләр дә китергән. Шәһәр исемнәре бүлегендә диалоглар да төзегән. Мондый сүзлекләр укучыларга дәрестә бик зур ярдәмлек булачак. Шундый форматта башка төр сүзлекләр дә ясарга тәкъдим итәргә мөмкин. Мәсәлән, терминнар сүзлеге, мәкаль-әйтемнәр, фразеологизмнар сүзлекләре. Язучылар укылган әсәрләр турында белешмә сүзлекләре дә төзергә мөмкин. Тагын бер укучылар яратып башкара торган иҗади эшләрнең берсе ул укылган әсәрләр буенча төрле рәсемнәр, кулдан эшләнгән әйберләр башкару. Максатлары булып татар әдәбиятына кызыксыну уяту, укучыларда әсәрләр укуга омтылыш булдыру, иҗади фикерләү сәләтен үстерү тора. Сезнең алдыгызда быелгы уку елында 5 сыйныф укучылары арасында башкарылган иң яхшы эшләр күрсәтелгән. Укучыларның иң яраткан авторларының берсе ул Гапла Тукай. Күбрәк Шүрәле һәм Суан әсәрләренә төрле эшләр башкарыла. Укучылар пластилин, картон, төрле җепләр, ярмалар һәм башка материаллар куллана. Мәсәлән, Бәдретдинов Әмир тәрилкәне Шүрәле әсәре буенча матур итеп бизәгән. Мондый төр эшләргә 1-2 атна вакыт бирелә. Һәрбер укучы эшләгән эшен сыйныф алдында яклый, ясалган әсәренең кыскача эчтәлеген, авторы турында белешмә итеп китә. Аннары иң яхшы эшләр буенча күргәзмәләр үткәрәбез, төрле дәрәҗәдәге конкурсларга җибәрәбез. Уңышларыбыз әлеге слайдта күрсәтелгән. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сезгә дә бу төр эшләрнең файдасы тияр дип ышанып калам.